Hayırlı erте, ilning tüp teлеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Татарстан мәдәният министрлыгы һәм башкаланың мәдәният идарәсе Казан гастрольләре дигән яңа проект башлап җибәрде. Ул республикада игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Матбугат конференциясендә билгеләп үтелгәнчә, яңа проект башкаланың төрле микрорайоннарында, бистәләрдә урнашкан мәдәният йортларының эшен җанландыруны күздә тота. Хәзер Казандагы барлык мәдәният объектлары яхшы хәлдә, искеләре яңартылган. Ел дәвамында аларда дәүләт театр коллективларының спектакльләр күрсәтергә әйдәп баручы ансамбльләр концертларын куерга җыйналар. Казан театрларынан тыш Әлмәт, Чаллы, Бөгелмә, Әтнә, Буа драма театрлары төрле телләрдә сәхнәләштерелгән әсәрләрен тәкъдим итә. Гастрольләр 28 февральдә Константиновка бистәсе мәдәният йортында Буа драма театры чыгышы белән башланып китәчәк. Бик сөенечле күренеш. Безнең мәдәният йортлары яңадан ниндидер җан кертте. Совет заманында 80-нче елларда, 70-нче елларда бу практика бик еш куллана идек без. Бөтен театрлар, татар театрлары җиридери, декаларда, мин хәтерлим, Казан тирәсендә, Казандагы мәдәният йортларында без еш кына көн саен диярлек спектакльләрне уйный идек. Республикабызда татар халкының бөек улы, герой шагыйребез Муса Җәлил тууына 115 ел тулуга багышланган мәдәни чаралар дәвам итә. Бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары белән берлектә 2020 елда 3нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесен игълан иткән иде. 5 ай дәвамында онлайн һәм офлайн барган иҗади бәйгегә шагыйрьнең туган көнендә йомгак ясалды. Тантаналы чарадан безнең репортаж. Татар, рус, үзбәк, хәтта вьетнам телендә дә аһәңле булып яңгырый аның шигырьләре. Җәлил укуларында 2нче урын алган Сөенеч Абдуллаева "Әйдәгез, дуслар" шигырен үзбәкчә сөйли. Каһарман шагыйрьнең иҗатын яратып өйрәнәм ди ул. Мине өйдә Муса Җәлилнең китаплары күп. Мин аларны җыям, укыйм, һәр көнне укыйм. Мин Муса Җәлилне восхищаюсь, һәм мин аның иҗатларын нык яратам. Муса Җәлилнең әдәби мирасын популярлаштыру, фронтовик язучылар иҗатына кызыксындыру максаты белән оештырылган әдәби бәйгедә быел 40 меңнән артык кеше катнашкан. Чагыштырыр өчен узган ел бу сан бары 7 мең булган. Оештыручылар сүзләренчә, катнашучыларның яшен чикләмәү бәйгегә карата зур кызыксыну яткан. Чит илләрдән Гарәп әмирлекләре, Төркия, Вьетнам, Үзбәкстаннан Муса Җәлил шигырьләрен укучылар табылган. Илдәге 70-тән артык булган төбәгендә татар оешмалары тарафыннан әлеге Муса Җәлилнең иҗатын барлау һәм үстерү юнәлешендә генә түгел, гомумән әдәбият сөючеләренә дә, төбәкләрдәге татар яшьләрендә әлеге безнең рухи мирасыбызны барлап, Муса Җәлил иҗаты аркылы татар яшьләренең бу эшкә җәлеп итүнең бер ысулы булып, 3нче ел рәттән инде халыкара масштабта безнең Җәлил укулары оештырылды. 114 адым дип исемләнгән әдәби кичәдә тамашачылар Муса Җәлилнең тормышыннан иң якты истәлекләр белән танышты. Айзилә Батырханова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе гамәлгә куйган Татар сүзе республика бәйгесе тәмам. Шул уңайдан Татмедиа агентлыгында татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле уку бәйгесенә багышланган матбугат конференциясе узды. Бәйге шигърият, проза, мәсәл жанрлары буенча үткәрелде. Һәр бер номинациядә һәр категория өчен 3 премия каралган. Бәйгенең приз фонды 1 миллион сумны тәшкил итә. Катнашырга теләк белдерүчеләр 2 яшьлек баладан алып 92 яшьлек бабайга кадәр Татар сүзе республика бәйгесенең 2нче турына узган финалистлар исемлеге Филармония сайтында урын алган. Барлыгы 3955 видеоязма килгән, шулар арасыннан 31 кеше финалга үтте. Бәйгенең гала концерты 21 февральдә халыкара туган тел көнендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония сәхнәсендә узачак. Бу татар сүзе бәйгесе бу шигъри юнәлешеңне алга таба этәре түгел, мәсәлне прозаны бу безнең телебезне саклау. Безнең әдәбиятыбыз шулкатлы бай, шулкатлы күп төрле, шулкатлы күп мөмкинлекләр бирә.
Кеше һаман бер төрлерәк һәм бөтен кешегә таныш булган әсәрләрне сайлый. Biz ana şol 4000 kişi arasından koyadır bir 30-40 kişini ekrinlep sayılый en koymakların gına alıp kalganbız hem kişi özümüz de onlarını sahnede canlı kiliş özlerin kurgeç qarali bular bit şınlap da dürüst saylanganlar. Halkımızda bu janrda da talantlar şeksiz iken degen qarashda kaldık. Яңа татар җыры конкурсының җиңүчеләре билгеле. Барысы 28 катнашучы жюри тарафыннан зур бәя алган. Гала-концерт һәм бүләкләү тантанасы 27 февральдә Пирамида концертлар залында үткәрелә. Бу хакта журналистлар өчен оештырылган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Бәйгедә катнашырга 347 гариза килгән. Әлеге бәйгенең максаты татар эстрадасы репертуарын эчтәлекле җырлар белән баету, заманча рух өстәү, милләтара дуслыкны ныгыту. Матбугат очрашуында катнашкан Зифа Нагаеваның җыры бәйгедә җиңү яулаган, ә Италиядан килгән Рәфис Хөснетдинов автор буларак та, җырчы буларак та чыгыш ясый. Татар җыры Башкортстан, Татарстан менә Россиядә гына кызыксынсалар дип әйтерем яңгышалар. Чөнки Италиядә дә билкам тиле булса да, нык кызыксыналар Татарстан, татар тарихы белән, моңы белән, җырлары белән, артистлары белән, сәнгате белән нык кызыксыналар. Сүзләргә шул кадәрле рәхмәт өстенлек бирүгезгә, чөнки дә сүз барыбер да җырның әтисе, көе әнисе дип әйтер идем мин. Мин уйлыйм, биредә катнашу ниндидер бийеклек дәрәҗә яулар өчен генә түгел, бергәлекне исбат итә. Без татар эстрадасын үстерәсебез килә икән, аны яңартасыбыз килә икән. Әлбәттә килә, булган бөек мираска тимешә. Бу конкурска бик матур җырлар килде. Мин шаккатып сыкланып аларны тыңладым. Мин бигрәк тә күбрәк аларның сүзләренә игътибар иттем. 5 дәрестә ислам нигезләренә өйрәнү. Түбәнкама шәһәренең Үзәк мәчетендә намаз бәхет ачкычы дип исемләнгән курсларны эшләтеп җибәрергә җыеналар. Укулар 21 февральдән башлана. Аңа теләге булган һәркем языла ала. Теманы хәбәрчебез Альбина Валиева дәвам итә. Без дәресләребездә кулланабыз шундый плакатларны, башка төрле китапларны, материалларны. Әлеге плакатлар бик уңайлы, аңларга монда бөтен рәсемнәр белән бөтен хәрәкәтләр аңлатылган, күрсәтелгән. Кыска вакыт эчендә намаз укырга өйрәнү Түбәнкама Үзәк мәчетендә шундый мөмкинлек тудырыла. Биредә намаз бәхет ачкычы дип аталган түләүсез курслар башлана. Булат хәзрәт Баһаудинов әйтүенчә, дәресләрне тәҗрибәле укытучылар алып барачак. Без аны юкка гына намаз бәхет ачкычы дип атамадык. Ни өчен? Чөнки без намаз укыган кеше ул үз Раббысы Аллаһ белән яхшы элемтәдә була. Аллаһ Раббыбыз безнең бу дөньяда бердән-бер хуҗа. Бөтен байлык, безнең бәхетебез, сәламәтлегебез, иминлегебез барысы да Аллаһ Тәгаләнең әмрендә. Хәзерге вакытта курсларга язылырга теләүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Исемлектә инде 50-дән артык кеше. Әйтергә кирәк, исламда беренче адымнар ясаучылар өчен барлык кирәк-яраклар әзерләнгән. Блокнот, каләм, рәсемле намаз уку тәртибе китабы. Бары тик теләк кирәк. Укулар атнага бер тапкыр шимбә көннәрендә Түбәнкама Үзәк Җәмик мәчетендә узачак. Барлыгы 5 дәрес үткәрү күздә тотыла. Курслар татар һәм рус телләрендә алып барылачак. Беренче дәрес 21 февральдә узачак. Уку тәмамлангач катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылачак. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, яңалыклар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Иртәгә шимбә көн иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.